Понаехали КВН командасы. Финалға шығар үшін сіз нәрсеге әзір? Жырларға шундай тауыш белән. Тағы нәрсеге? Тагын инде соңгы ыштанны салып бирергә әзер. Менә бит юмористлар Мәскәүдән килгән. Егетләр, кызлар, кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Иң беренчедән без рәхмәтебезне әйтәсебез килә, әлбәттә безнең Мәскәү татар автономиясына. Безне менә финалга хәтле шулай итеп безне ничек дип әйтергә, матур итеп озатып, безнең өчен теге жан атып торалар. Рәхмәт сезгә, Мәскәү татар автономиясе. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Мәскәү, понаехали. Selam Tataristan, selam Kazan. Мәскәү понаехали командасы исәнмесез? Кадерле дуслар, бу безнең Рафис Атаказ. Бу безнең Юлечка Маржушка. Сезнең сорау туадыр, ни өчен Юля шундый кыяфәттә чыкты? Безнең команданың спонсоры Юлечка. Ул соңгы ыштанын да салып бирде. Салып бирүен бирде, кысып тора ыштаны. Юлечка, нишләп син шундый кыяфәттә чыктың, а? Конкурс красоты булмы менә? Кем әйтте була дип? Менә шылтыраттылар. Шылтырат, шылтырат. Айваз. Күптән түгел генә туйың үтте. Алай ярамый бит. Кстати, бу бит минем телефон бир әле монда. Оршаларга звонить иткән уже орша кызлар. Эх, алдадыгыз. Так. Минем бер кашанда Атаказ белән үзем генә калганым юк иде. Нәрсә турында аның белән сөйләшергә? Пенсия турында да бер нәрсә дә белмим бит. Бу манкамалы белән бер кайчанда үзем генә калганым юк иде. Хәзер пенсия турында шаярта башлар инде. Аха! Атаказны пакет белән куркытырга кирәк. Нигә пакет чыгарды ул? Сәер егет. Так. Сүзне белән ничек башлап җибәрергә кирәк? Башыга нәрсә килә шуны әйт. Башыга нәрсә килә шуны әйт. Башыга нәрсә килә шуны әйт. Экскаватор! Син минем соңгы тукталышым, йөрәсине үзиттә. Егетләр, мин әзер. Башлыбыз. Мәскәү. Тукта. Киләле монда. Киләле монда. Монда басалы. Монда басалы. Әйт. Мәскәү. Искәрәк менә әле тагын. Әйтәл. Мәскәү. Монда тагын. Нишләтәсең син аны? Соң ишетмисеңме ни? Пошылды. Искәрәк күтәрәм, антеннасы тотсын ише. Аның аркасында түгел бит ул, теле аркасында. Нормальный тел. Бәйләмәгез инде шул татар телене. Так, җегетләр, финалга чыгарга кирәк. Бошылмагыз. Мин профессиональ актер, үзем уйныйм. Булыргамы? Булмаскамы? Менә кайда сорау. Туктале, салыргамы, салмаскамы? Менә синең сорау. Шулаймы? Хәзер күрсәтәм мин сиңа. Минем Юлия белән бер кайчанда үзем генә калганым юк. Мәскәү дип шаяртсам, аңламас. Минем турында нәрсә уйлый микән? Хәзер уен беткәч, мин Казанда Баумында гүләт итәчәкмен. Шопинг. Абау, мин уйлаганда шундый саф, әхлаки, мөхәддәс, татар телендә сөйләшәм икән. Юлия, әллә туган авылыма барабызмы? Мамадышкамы? Юк инде, ресторанга. Мамадышта ресторан бармы ни? Юрик! Мәскән Юрик! Салыргамы? Сал! Бу нәрсә буш бит? Соң, бу бит миниатюрыгны күрсәтәбез, КВН шаярабыз. Моның белән шаярырга ярамый.
Ярик! Мескен Ярик! Минем соңғы тоқталышым Жүрек сені өзейді Әйдәгіз миниатюраларға көшейік. О, пенсионер дұрыс сөз айтты, қараңыз әлі. Сен минем соңғы тоқталышым Жүрек сені өзейді Мындай кіші де бар. Тире аз болған малай физкультура дәрісінде. Башлыбыз. 1, 2. 1, 2. 1. 1 секунд, хәзер киләм. Сен минем соңғы тоқталышым Жүрек сені өзейді ТНВ каналы мөмкин болған барлық сериалларны татар тіліне тәржеме етіп бітірді. Сыңғы шикте хайваннар дүниясы қалды. Қарап кетейік. Қойда ердің сетені бұй? Қойда ердің күзге қара? Қойда ердің, сиғайды? Айбас Садыров қойзаяқтан келер мекен? Теге яқтап, әне келе. Ләкин о хатыны білән, олем екен. Завадабы, бірін мисің авадабы. Бір ой іші бересің, ауылда балалары ғой шатаң. Братан нәрсе бұл? Білмем, кеттік мұна сәйір нәрсе бұл. Сол, доңыз бейт бұл, халел түгіл. Кеттік мұна ашамай біз татар аюлар. Тайдық мұнан, тайдық брат. Тоқталышым Жүрек сені өзейді Яратығыз татар тілін, қарағыз ТНВ каналын. Хәмінде сіздің біле... Тоқталі, бізге бет Йылдыз шақырға керек. Ненде Йылдыз? Yok. Біз Йылдыз шақырып тұрмадық. Не үшін дегенде, bütün татар эстрада артистлары Мәскәуге ұмтыла. Мәскәуге. Шуңа күрә, біз жюри әғзаларын Мәскәуге қонаққа шақырға болдық. Ура! Мәскеуге барамыз. Икен. Әтей! Ненде әтейін болсын о сені? Соң ишетмесең мені тауышларды. Татарстанда 2 кішідәгін анды тауыш бар. Менде һәм әтейде. Әтей! Әтей, қадірлейсің ме? Мен кішкене шақта, біз сенің біле балыққа барайды. Ей, қоян қадірлейсің десейін, балыққа барған сайын бір нәрсе қадірлемеші қойтасың. Міне шында, мен қайтып кеттім, а сен қалдың буада. Әтей, мен де бейт. Сенің кебек талантлы егіт, қазір көрсетем. Әтей жылай үкіріп, суда батқан балық кебек. Шу әтей жылама, аш театр буада. Әтей, бір гіне сұрауым қалды. Бүгін сенде қонсам ярық ма? Динар, сен хаман ұрын таппаның ма бізге қонарға? Қымыш олам әлі, міне бит сөйлешем. Ярый ма? Ярый дейді, ярый! Сіздің үшін Мәскәу Понаехали командасы. Рахмет Қазан, яратабыз. Понаехали, Мәскәу шәһәре. Раил абы елмая, Илнас елмая, Айрат елмая, Решат елмая, Ленария елмая. Котлыйбыз сізні. Тоқта, әйдәгіз тыңлап кеттік.
Ой, Ленария, әйдә синнән бер ничә сүз. Мәскәү татарлары, между прочим, әйдә. Әйе, күптән түгел генә барып кайткан идек. Шундый Юлечка кызык булды бүген. Шундый матур, әдәби, саф телендә уйлый икән ул. Алкышлык. Әйе шул. Илнас. Юлечка гына түгел, бүген шулай ук сезнең командада яңалык. Рафис абыйны күрдек, шулай бит. Алкышлык әле яңа катнашучыга шулай ук. Һәм әлбәттә яшерен батырын түгел, шундый профессиональ актер Динар алдында баш иям. Рәхмәт. Команданы ярып чыгасың. Бик яхшы. Чыннан да ризалашам. Егетләр, кызлар, әфәрин.